Хәерле кеш, хөрмәтле телевизор караучылар, исәнмесез. 9 август җомга киченә булган атна информацион программасын башлыйбыз. Узган көннәр алып килгән вакыйгалар безнең иҗат төркеме әзерләгән материалларда урын алыр. Алар хакында кыскача. Төзелеш яшәешнең үзе сыман, бердә тынып тормый. Безнең иҗат төркеме районда төзелүче яңа объектлар белән танышты. Сәламәтлеге ягыннан физик мөмкинлеге шикләнгәннәр кайгыртуга мохтаҗ. Аларны борчыган сораулар түгәрәк өстәл артында яңгырады. Районда картинг, көрәш буенча зур ярышлар үтте. Ә хәзер барсы хакында да тулырак. Бу якшәмбедә игелекле һөнәр ияләре төзүчеләр көнен билгелибез. Безне йортлы, хезмәт урынлы, яхшы шартларда яшәргә ярдәм иткән бу кешеләр турында бары мактап кына телгә алып була. Алар ел әйләнә хезмәттә. Бу эш бер вакытта да бетмәй һәм туктала алмый. Районыбызда бигрәк тә менә бу көннәрдә дә байлар сабасында 2 урында зур төзелеш эшләре гөрлей. Тулырак Райля Галявина сөйли. Байлар сабасында кайчандыр мәктәп бакчасы булып гөрләп җир эшләре барган бу мәйданнарда бүгенге көндә гөрләп зур төзелеш бара. Бина диварлары күтәрелеп килә. Төзүчеләр алны ялны белми хезмәттә. Шул тирәдән көндә юл алган һәркемгә монда нәрсә төзиләр икән дигән сорау килми калмыйдыр. Иң шатландырганы заманча биналар үсеп чыгып, район йөзен матурлавы. Ул бит әле шул ук вакытта халыкка эш урыннары да дигән сүз. Ә чынлыкта бу бина балалар иҗат үзәге булачак. Районыбызның киләчәге булган малайлар, кызлар нәкъ менә биредән тормышка әзерлекле, сәләтле булып, һөнәри осталыкларын үстереп китәчәк. Шул максатка ирешү өчен әле бик күп эшләргә кирәк. Иң элек төзелешне тәмамлыйсы. Барысы да башта сүздә, аннары кәгазьдә, соңыннан гамәлдә тормышка ашырыла. Балалар иҗат үзәгенең проект эшләре 2023 елда башлана. Бер ел дәвамында ул карала, яңа өстәмәләр белән тулылана, экспертизалар үтеп, ризалык бирелгәч, акчалар бүленеп, җәй башында, июнь аенда төзелеш башлана. Бина 3 этажлы булачак. Анда инде безнең квадрат метр 2600 дан күп булмый, шуңа хәтлек чыкты. Яна шунда инде безнең благоустройстволар, парковочный площадкалар, аннан безнең ландшафтный дизайнерский эшләр эшләнәчәк. И безнең бу бәясе инде моның 332 миллионга якын туры килә инде. Без моны быел кулланышка тапшырабыз дип ышанып каласы килә инде. Төзелешне Казаннан Таш компаниясе алып бара. Осталарга эшләрен тоткарлыкларсыз алып бару өчен бөтен мөмкинлекләр булдырылган. Материаллар вакытында кайтып тора. Алар шунда ук эшкә дә җигелә. Бернинди проблемалар юк, ди прораб Марат Кирамов. Работы начали производить 10 июня. Сейчас в данный момент на объекте работает порядка 40 человек. Работы планируем завершить к концу года. Это наш первый объект в Богатых Сабах. Богатые Сабы очень нравятся. Чистый, уютный поселок. 24 ел төзелеш өлкәсендә хезмәт куйган Марат өчен бу бина үзенең тышкы бизәлеше белән үзенчәлекле. Безнең тармакта үсеш кызу темплар белән алга бара ди ул. Технологияләр гел яңарып кына тора. Балалар иҗат үзәге дә үзенең фасады белән үзенчәлекле булачак. Менә хәзер төзүчеләр кирпеч белән күтәргән диварлар бөтенләй якты төсләре белән безнең күзләрне иркәләячәк. Своей архитектурной выразительностью. Фасад будет интересный, красивый, здание будет выделяться на общем фоне. Төзүчеләр командасы төрле милләт кешеләрен берләштерә. Араларында татарлар, урыслар, үзбәкләр дә бар. Бүген аларның барысында сабалыларга күп еллар хезмәт итәчәк, балаларны шатландырачак бинаны тиз срокларда эшләп тапшыру. Работаем с 7 до 7. График устраивает, работа тоже отличная. Коллектив дружный. На фирме работа уже 2 года. Зарплата устраивает, получаем все вовремя. В этом плане все устраивает. Тәүлегенә 2 бригада 24 куб метр дивар күтәрә.
Бу алар тарафыннан максималь күләмнәр. Шуңа күрә төзелешнең ел ахырына тамамлануына шик юк. Беренче кат тамамлангач, аның эчке эшләре дә параллель алып барылачак. Саба халкының сәламәтлеге сагында хезмәт итәсе бинада да бүгенге көндә төзелеш зур тизлекләр белән алга бара. Йөрәк кан тамырлары үзәге проекты өстендә эш озак еллар дәвам итте, ди Илмир Рамазанов. Аның документ сызымнарына 2013 елда ук алыналар. Башта ул бер катлы булып килештерелә. Алга таба 2020 елда тулыланып, күләмнәр арттырылып, 2 катлы итеп тәгаенләнә. Бары тик 4 елдан соң гына төзелешкә рөхсәт бирелеп, федераль бюджеттан финанс чыгымнар бүленә. Ул безнең башланды 1 марттан ук эшләр бара безнең. Хәзерге вакытта инде ул безнең үзегез күреп торасыз, менә икенче кат эшләнеп бара. Безнең эштә подвальный помещениеларда эшләнеп бара инде. Ана безнең кырыйда инде теплотрасса эшләнеп бара. Шуннан да бу 2 этажлы булачак, подвальный помещение тоже функционировать ителәчәк. И моның бөтен площади безнең 6511 квадратный метр булачак. Моның инде фасады безнең облицовочный кирпичтән була инде. Основном без йогынты ясадык инде основное зданиега инде бу үзебезнең үзәк больницасына инде. Шифаханә төзелешен җаваплыгы шикләнгән Артстрой Кырым компаниясе алып бара. Коллектив сафында сабалар да күпчелекне тәшкил итә. Вакытлы хезмәткә ялланучылар өчен бу җәйге сезонда менә дигән акча эшләү мөмкинлеге була. Мен Саба аграр колледжының строительный факультетін бітіріп, монда келерге ойладым. Монда меня шақырдылар, бригадир булырга дип, кешеләргә булышырга дип кешеләргә. Мен монда кирпичләр алып килергә, алып бирергә, алып куярга, булышырга, карап торырга, эшләрме юк микәннәрен әйтеп торырга килдем. Тулайым төзелеш эшләре белән прораб Ришат Борханов контрольлек итә. Аның кул астында биредә 85-90 кеше хезмәт куя. Күләмнәргә килгәндә кирпич өю көненә 250 квадрат метрга җитә. Блок белән күтәрелгән дивар мәйданнары 100 куб метрдан артып китә. Монда хәзерге вакытта безнең гидроизоляция бара, откопка бара, теплотрасса ясыйлар, теге якта уже тепловые сети проводят и кладка бара инде. Беренче этаж бетте, һәм уже икенче этаж бара. Я устав подвалда штукатурную работа, отделочные работы ведутся. Ришатның төзелеш карьерасында бу әле 3нче объект. Шуңа әле мин бу өлкәдә камилләшәм, өйрәнәм генә ди. Бу һөнәрне бик яратуын әйтә. Ну, кызыгы бар инде, потому что төрле проект, яңа проектлар төзисең инде, укыйсың, өйрәнәсең. И изменениялар тоже була инде. И решаешь, менә аны шунсы кызык, когда ты решаешь этот вопрос. Типа выйти из положения. Тормышта шишелмәс мәсьәләләр, бетмәс төзелешләр юк. Ел ахырына кадәр бу бинада бар эшләр тамамланып файдалануга тапшырылуына шикләр юк. Иң мөһиме финанс ярдәмнәр җитә. Дәүләт төзелешкә 852 миллион бүлеп биргән. Бу акчаларга шифаханә тирәле юллар, парковка, паркта ясалачак, яшелләндерү эшләре дә башкарылачак. Бу атнада Бөтен Россия инвалидлар җәмгыятенең Саба районы оешмасының чираттан тыш конференциясе булды. Гөлназ Гатауллина сюжеты. Инвалидлар җәмгыяте Саба шәһәр һәм район җирлекләрендәге 20 башлангыч оешманы берләштерә. Аларда барлыгы 725 кеше әгъза булып тора. Конференциядә оешманың эшчәнлегенә хисап ясалды. Һәр эштә оештырылган чарадан читтә калмаска тырышабыз. Җитәкчеләрнең дә безгә карата игътибарларын тоеп эшлибез. Җәмәгатьчелек фикере дә инвалидларга карата уңай якка үзгәрә дип белдерде район башлангыч оешмасы рәисе Әмин Миннагулов эшчәнлекләре турында ясаган чыгышында. Иң беренче чиратта Бөтен Россия буенча бара инвалидлар җәмгыятенең яңа типтагы уставын кабул итү. Без моңа бик нык әзерләндек. Менә шул чираттан тыш конференциядә үзебезнең көн тәртипләренә килә торган, заманат таләпләргә туры килә торган уставны кабул итәргә дип җыендык. Безнең устав уже әзерләнде. Аны безгә хәзер раслап кабул итәргә кирәк. Аның тәртибе шундый устав буенча. Безнең соң устав инде кабул ителгән 2003 елга. Хайран гына вакытлар узды. Дөньялар үзгәрде, законнар үзгәрде. Ризалар буенча үтенечләрне үтәп барабыз. Ул яктан эшләр бара. Авыл җирлекләрендәге башлангыч оешмаларның җитәкчеләре төзүчеләрне алып баралар. Төрле спорт ярышларында катнашу, мәдәният чараларында катнашу, яңа ел үткәрүме, бүтәниләрме,
декадаларда инвайтларны, аннан соң өлкәннәр көннәре буенча сабантуйларда актив катнашабыз инде. Район буенча бүгенге көндә 3903 инвалид исәпләнә. Шуларның 222се балалар. Уңайлы мөхит программасы нигезендә барлык шартлар тудырылган. Социаль хезмәткәрләрдән тоткарлыксыз файдалану мөмкинлеге дә булдырылган. Әлбәттә, гозер белән килүчеләрнең дә сорауларын игътибарсыз калдырмыйлар. Мәсьәләне урында ук хәл итәргә тырышалар. Киләләр инде эшкә урнашу буенча алар эшкә урнашу бүлеге аша тәкъдим ителеп барыла инде. Менә без эшләгән дәврдә 35 инвалид кеше эшкә урнаштырылды инде. Конференция эшендә район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Халыкны социаль яклау идарәсе җитәкчесе Лилия Гайнетдинова, Россия социаль фондының Татарстан Республикасындагы Саба районы идарәсе җитәкчесе урынбасары Фәридә Якупова, ветераннар советы рәисе Фәнил Ильясов һәм инвалидлар җәмгыятенең Саба районы башлангыч оешмасы әгъзалары катнашты. Утырышта көн тәртибенә куелган мәсьәләләр яктыртылып, борчыган сорауларга җаваплар алынды. Оешманың яңа уставы кабул ителде. Инвалидлар оешмасының авыл җирлекләрендәге беренче бүлекчәләренә рәисләр сайланды. 4 август көнне Шәмәрдән мәдәният йорты хезмәткәрләре Шәмәрдән авылының Җиңү паркында Тимер юлчылар көненә багышланган "Минем язмыш Тимер юл" дигән бәйрәм концерты оештырдылар. Чара башында тамашачылар өчен музыкаль пролог һәм театральләштерелгән күренеш әзерләнгән иде. Котлау сүзе белән район башкарма комитеты җитәкчесе урынбасары Марат Кәримов, Шәмәрдән авыл җирлеге башлыгы Альберт Валиев чыгыш ясады. Концертта Шәмәрдән мәдәният йорты хезмәткәрләре, акварель халык бию төркеме, Тулганай фольклор коллективы, Мишанбаш авылы мәдәният йортыннан Альбина Гаврилова, Саба район мәдәният йортыннан Айнур Гәрәев, Измә мәдәният йорты хезмәткәре Зөлфәт Саматов, Гүзәл Латыпова, Өтернәс авылы клубыннан Илүсә Гыйльфанова, Иске Мишан авыл клубыннан Ирек Ландыш Хадиевалар катнашты. Бәйрәм концертында матур биюләр, патриотик җырлар, тимер юл турында тамашачыларның яраткан җырлары яңгырады. Кунаклар артистлар белән бергә рәхәтләнеп җырладылар, аларны алкышларга күмделәр. Концерт тимер юлчылар коллективын берләштерергә, аларның һөнәрләренең мөһимлеген ассызыкларга һәм үз эшләре белән горурланырга ярдәм итте. Бу чара барлык катнашучылар өчен дә күңелле һәм истә калырлык бәйрәмгә әверелде. Җәйнең соңгы аена аяк бастык. Каникул булуга да карамастан, мәктәп укучылары, аеруча югары сыйныфлар төрле чараларда катнашып, активлыкларын киметмиләр. Районда эшләп килүче алдынгылар хәрәкәте яшьләргә яңа сулыш өрде. Бу көннәрдә алар 11 август, якшәмбе көнне үтәчәк зур чарага әзерләнә. Тулырак җирле бүлекчә җитәкчесе Илнар Хаҗиев сөйли. Илнар, менә беренчеләр алдынгылар хәрәкәте инде оешкан төстә бик матур гына эшләп килә, бик күп чаралар үткәрәсез, шулай бит. Инде аның максатын яңадан бер кат менә телевизор караучыларыбызга җиткерсәгез иде. Һәм инде менә алда тагын нинди очрашу көтелә, белгәнебезчә инде бик грандиоз булырга охшап тора. Шулай бит. Яшьләребезне менә нәрсәләр белән җәлеп итәчәксез? Дөрестән дә алдынгылар хәрәкәте безнең инде Рәсәй күләмендә 2022 елдан бирле уңышлы гына эшләп килә. Безнең Саба районында да алдынгылар хәрәкәте барлык 13 төрле юнәлеш буенча да эш алып барыла. Менә инде сез әйтеп киткәнчә, 11 август көнне безнең кичке сәгать 5-тә башлана ул. Ямлы Саба яр буенда бик зур масштабтагы инде чара үткәреләчәк. Күптән көтелгән инде бу яшьләребезнең хыялы, безнең укучыларыбызның хыялы булган. Тимур Җәүдәт улына без аны тәкъдим иткән идек. Безнең шушы регионара оешманың инде җитәкчесе булып тора ул. Июнь айында безгә килгәч лагерьлар эшчәнлеге белән танышырга без аңа тәкъдим иттек. Ул инде бик хуплап алды аны. 4 төрле районда үтә ул республикабызның һәм иң соңгысы менә 11 августта бездә. Бу яшьләр дискотекасы дип атала. Бу инде максаты моның килеп теге җырлап күңел ачу гына түгел. Аның максаты шушы Татарстан төбәгендә мәдәниятне үстерү, татар телен үстерү, аны камилләштерү. Моның инде кысаларында төрле мастер-класслар үтә, төрле турнирлар, төрле спорт чаралары һәм инде әлбәттә яшьләребез көткән, күптәннән хыялланган дискотека була. Сәгать 10-га кадәр дәвам итәчәк. Барлык инде яшьләребезне, әти-әниләрне, әлеге чарада кунакларны без көтеп калабыз. Яңадан инде оешмага килгәндә яшьләребез бик актив. Безнең Саба районында барлык мәктәптә дә беренчеләр, менә бу инде беренчеләр хәрәкәте дип әйтәбез бит, алдынгылар хәрәкәте дип, шушы беренчел бүлекчә булдырылган һәрбер мәктәптә дә алар инде барлык юнәлеш буенча да эш алып баралар. Күбрәк без таянабыз яшьләрнең инициативасына, яшьләрнең фикеренә, яшьләрнең теләгенә. Шуңа нигезләнеп төрле патриотик рухтагы чаралар үткәрелеп тора һәр даим. Төрле менә сәламәт яшәү рәвешен пропагандалаган чаралар үтә. Шул ук вакытта инде спорт юнәлешендәге чаралар,
Менә уку вакытында инде шул ук фән буенча, яңадан инде мәгариф буенча төрле чаралар һәр даим еш үткәрелеп тора. Моннан бигрәк шулай ук инде экологик рухтагы чаралар, безнең инде табигатыбызны саклау чаралары һәм инде татар телен үстерү, менә бу бик кирәкле юнәлешләр буенча безнең инде алдынгы хәрәкәтендә яшьләребез белән берлектә эш алып барыла. Шул ук вакытта барлык җитәкчеләргә минем бик зур рәхмәт әйтәсебез килә. Рәис Нургалиевич белән берлектә аңа таянып, аның ярдәменә таянып безнең эш алып барыла. Барлык бүлек җитәкчеләренә, районыбызның һәрбер җитәкчеләр дә безне аңлыйлар, безне ишетәләр, безгә ярдәм итәләр һәм инде алга таба да шушы оешманы үстерүдә зур ярдәм итәрләр дип мин ышанып уйлап калам. Менә туган телне үстерү дигәндә, гомумән менә туган телгә карата, татар теленә карата безнең яшьләребезнең мөнәсәбәте ничегрәк? Менә сез бит инде алар белән аралашып торасыз, шулай бит. Алар сезгә татар телендә мөрәҗәгать итәме? Алар үзара рус телендә аралашамы? Менә сезне бу мәсьәлә ни дәрәҗәдә борчый? Сорау бик урынлы. Шуннан да әйтеп киткәнегезчә, балалар бакчасыннан ук башлана инде безнең алдынгылар хәрәкәтенең эшчәнлеге. Бу елны үткән елда дип әйтик инде, үткән уку елында дип әйтсәк дөресрәк булыр. Безнең бәләкәч балалар бакчасында шушы пилот балалар бакчасы булып бултырды исәпләнде. Һәм менә быелгы елдан башлап, көз аеннан башлап инде үзебезнең Саба һәм инде Шәмердән төбәгендә урнашкан балалар бакчасында шушы алдынгылар хәрәкәте килеп керәчәк. Сезнең менә бу сорауга инде мин нәрсә дип җавап бирә алам? Яшьләребез күбрәк үзара аларга инде рус телендә ничектер аралашсалар, сөйләшсәләр, менә җиңелрәк кебек. Менә алдынгылар хәрәкәтенең шушы чараларында татар телен үстерүгә багышланган без инде күбрәк аларга әзерләтәбез чыгышларны татар телендә. Һәм мәсәлән татар телендә чыгыш булса, шул ук вакытта рус телендә ул инде презентациясын әзерли. Бик күп менә бу мәктәпләрдә, күбрәк инде авыл мәктәпләрендә очрашулар бит инде чаралар татар телендә үтә. Бу да бик сөендерә. Безнең өчен инде бу бик зур куаныч. Алга таба киләчәктә менә бу юнәлештәге татар телен юнәлеше ул безнең Татарстанда гына. Бүтән Россия буенча ул безнең 12 генә юнәлеш булса, 13нче юнәлеш безнең Татарстан төбәгендә генә эшләп килә. Бу юнәлештә без инде планлаштырабыз киләчәктә чараларны тагын да инде күбәйтергә дип, һәм инде укучыларыбызны күбрәк җәлеп итәргә дип. Менә бу 11 август безнең Ямле Саба яр буенда буласы чарага кичәгә дип әйтик инде барыгызны да чакырып калабыз, кунакларны, безнең яшьләребезне, әти-әниләрне, оешманың эшчәнлеге белән инде сез якыннан танышырсыз. Рәхәтләнеп бер кичне матур иттереп, күңелле иттереп, алдынгылар белән бергә үткәрерсез дип сезне инде ышанып калабыз, чакырып калабыз һәм көтеп калабыз. Бик зур рәхмәт, уңышлар телибез. Бик зур рәхмәт. Хәзер спорт яңалыклары хакында. Рәсәй күләмендә үтүче карт машиналарындагы узышны бойлар сабасының Аргамак картодромы кабул итә. Узган шимбәдә картинг үсешенә зур өлеш керткән Евгений Шафрановның якты истәлегенә зур ярыш булды. Евгений Шафранов исемендәге Соба Аргамак картодромында бөтен Россия картинг ярышлары булып узды. Карт машиналарында ярышырга килүчеләр арасында Владивосток, Таганрог, Сочи, Краснодар, Төмән һәм башка шәһәрләрдән 200-гә якын спортчы килгән иде. Рәсәй картингчылары Собаның Аргамак картодромын бик яраталар. Монда трасса бик тигез, җайлы, узышу өчен уңайлы диләр алар. Аргамакка бер килгән спортчы икенче юлы килмичә кала алмый. Чөнки Собаның табигаты да, яшәү һәм тору урыннары да аларны үзенә тартып тора. Спасибо за проведенную гонку. В принципе, все было хорошо. Действительно, все проводится на высшем уровне. Здесь уже соревнования не первый год проводятся. И, как сказать, эта вся система уже отлажена. И все без запиночки, все четко сегодня все прошло, без задержек, прям все по регламенту, все как надо. У нас никаких замечаний, у нас только пожелания, чтобы все оставалось на таком же высшем уровне, и чтобы мы приезжали сюда с удовольствием, также занимались своим любимым делом и наслаждались гонками, и все получали удовольствие. Үткән ярышларда нәкъ менә шушы картинг ярышларын, аның Рәсәй күләмендә беренчеләр рәтендә булуы өчен бөтен көчен куйган Евгений Шафрановның якты истәлегенә үткәрелде. Шафранов үз вакытында Соба малайларын җыеп, карт машиналарында йөрергә, узышырга өйрәткән иде. Евгения Львовича я знал тоже лично, много принимал участие мой сын на соревнованиях, которые он организовывал и проводил. Для меня это большая честь.
Это уже третье соревнование, посвященное Евгению Львовичу, и вторые в статусе всероссийских. Всероссийские соревнования позволяют собрать такое большое количество участников. 178 спортсменов было заявлено у нас на эти соревнования. Это очень много. Спортсмены подарили красивую борьбу. Каждый заезд был интересен, напряженный, драматичный. Я думаю, понравилось всем, и самим спортсменам, и зрителям, и механикам, и командам. Ярышлар тамам. Инде нәтиҗәләр ясар вакыт җитте. Иң элек картингчылар алдында Шәмәрдән мәдәният йорты каршында эшләп килүче Акварел бию төркеме үзенең иң матур биюен башкарды. Ярышларның уңышлы тамамлануы белән Соба муниципаль район башлыгы урынбасары Расих Закирҗанов котлады. Менә пьедесталга җиңүчеләр күтәрелә. Класс Ратакс, класс Восход, класс Мини, класс Супер Мини, класс КС2 картларында җиңүчеләр арасында Рәсәйнең иң яхшы картингчылары бар. Алар арасында әлбәттә Татарстан егетләренең булуы безне сөендерә. Класс КС2 карт машиналарында узышып, беренче һәм икенче урыннарны Илшат Ибраһимов һәм Тимур Тимирҗановлар яулады. Ярышлар тамам. Бу вакытлыча. Ә менә бу атна ахырында, шимбә һәм якшәмбе көннәрендә Аргамак Кабат Рәсәй төбәкләреннән картингчыларны кабул итәчәк. Ул үлемсез, аның яқты истәлеге безнең күңелләрдә озак сакланыр диләр көрәш турнирында катнашучылар Ойсаф Галиев турында. Иләбәр авылындагы милли көрәш бәйгесеннән Әлфия Мөбәрәкова хәбәре. Иләбәр авылы Сабан туе мәйданы. Биредә республиканың 4 районыннан көрәшчеләр җыелган. Бу гадәти бер очрашу гына түгел, бу дуслыкны, туганлыкны ныгыта, дөньялык белән мәңгелекне бәйли торган бер чара. Көрәш ярышлары Украина җирендә хезмәт вазифаларын үтәгәндә һәлак булган полиция капитаны Ойсаф Айдар улы Галиевның якты истәлегенә багышлана. Ярышларга көрәшчеләр дә, тамашачылар да шактый җыелган. Бу чара быел 2нче тапкыр үтә. Аны Ойсаф Галиевның балачак һәм яшьлек дусты, игенче хуҗалыгы җитәкчесе Алмаз Зарипов оештыра. Спорт ярышлары өчен барлык кирәк-яракны, артистларны, алып баручыларны, судьяларны, хәтта тамашачыларны да ул үзе чакыра. Ярышларны ачу тантанасына Соба муниципаль районы башкарма комитеты җитәкчесе Марат Рашат улы Ишниязов, Соба районы эчке эшләр бүлеге начальнигы Васил Шарифулла улы Исмагыйлов үзенең бөтен командасы белән һәм башка рәсми затлар килгән иде. Беренче сүз әлбәттә имам-хатиб Мөдәррис Гыймрановка бирелде. Изге ният белән үткәрелүче бу ярышларның Ойсаф истәлегенә багышлануын ассызыклап дуга кылынды. Көн үзенекен итте. Кара болытлар килеп, яңгыр явып үтте. Әмма көрәш келәмендә егетләргә бил алышырга ул кымашаулык итмәде. Иләбәргә 2нче тапкыр килүем, беренчедән Ойсафның сүзем беренче дуга булсын инде, аның рухына барып ирешсен. Без аны әтисе белән күптәннән таныш. 40 еллап без аны белән көрәшеп йөргән идек. Ярышларда, Сабан туйларда. Менә былтыр беренче тапкыр тормыш шулай китереп куйды. Аның турнирына, аның улының турнирына килергә туры килде. Менә быелда чакырдылар яңадан, менә шушы турнирга килдем. Дөресен әйтергә кирәк, беренчедән Ойсафның гомер юлы бик кыска, но бик истәлекле. Мин аның теге тәртибе, аннан соң эшкә карашын, спортка карашын теге күптәннән беләм. Шуңа күрә аңа ихтирамым бик зур. Чыгыш вакытында да әйттем, мин аны безнең бу үткәргән чаралар, безнең сөйләгән сүзләр аңа дога булып барып. Көрәш ярышларына күрше районнардан да иң көчле көрәшчеләр килгән иде. Ярышларга без 2 ел подрядтан киләбез. Арча составы белән полностью бу ярышка киләбез. Тренерыбыз Идят Вильшат Айратович команданы җыеп, общий группаларга язып, информацияны аннан белеп, бу ярышка килдек. Көрәшәм 11 яшьтән бирле. Көрәшәм Арча районында үземнең көрәшемне башладым. Әтием көрәшкә алып килде. Аннан соң шушы 2 елда Казанга күчтем дә, без Казанда спортивный клуб Зеланд дигән состав командасы ясап, шул составта выступать итәм, шул команданың данын яклыйбыз җегетләр белән. Сабаларга килгәндә бик яхшы каршы алдылар, ашаттылар, шәрттеләр. Матур җирдә 2 ел подряд ярышка киләбез. Ярыш уровеньда Россия ярышларыннан ким түгел. Bütün условиялар бар, bütün максатлар үтәлгән. Турнир кызганнан кыза бара. Шалт итеп кояшы да чыкты. Көрәшчеләр дә матур чиста көрәшәләр.
Олар арасында Соба районынан Дилүз Закиров, Ойзат Самигуллин, Илшат Ибрахимов, Тләшидән Алмаз Сәйтов, Оршадан Ранил Хайреддинов, Балташтан Ильяс Юсупов, Кукмарадан Камил Хайреддинов кебек республика һәм Рәсәй күләмендә данлыклы көрәшчеләр бар. Сүземне дөньялык белән мәңгелекне тоташтыручы бәйге дип башлаган идем. Бу тамашаны Айсаф үзе дә күкләрдән күзәтеп торадыр. Әтисе Айдар әфәнде белән дә сөйләшеп алдык. Быел икенче тапкыр бу бәйге уза инде. Минем улым Айсаф истәлегенә инде багышлап бу ярышны оештыруда инде алынды безнең игенче күмәк хуҗалыгының җитәкчесе Алмаз Зөфәрович. Алмаз Зөфәровна минем үземнең шәхсән үзебезнең семьясы белән рәхмәт әйтәсем килә. Алар инде Алмаз белән бергә үстеләр. Вакыт бәйлибез. Бергә спортта булдылар. Аннан инде бергә иш алдылар, кара каршы күршеләр. Һәм инде бүгенге ярышта күршеләр булдылар. Әле дә генә аларның семьялары йөрешә, аларның семьяларына ярдәм итеп тора. Көрәшчеләр. Көрәшкә килгәндә инде менә көрәш Шит районыннан булган легендар көрәшчеләр килгән. Яхшы уровеньда оештырылды. Оештырылган, матур гына бара. Килгән районнарга бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Менә Балташ, Орша, Кукмара районнарына, Мамадыштан да бар. Безнең район көрәшчеләренә һәм көрәшчеләргә телим бары тик тырамысыз. Матур көрәш һәм матур җиңүләр. Менә Аллаһка шөкер, Аллаһ Тәгалә погоданы да ачып җибәрде. Яңгырлар да вакыт гына итеп явып китте. Чирәм истәре чыгарып, Алла бирсә, шушы көрәш бәйгесе матур итеп уздырырбыз дип шанып калам. Көрәш киләмендә егетләр кичкә кадәр бил алышты. Җиңүчеләргә медальләр, дипломнар, бүләкләр тапшырылды. Иләбәр җире аларны 2нче елга да килегез дип озатып калды. Безнең иҗат төркеме әзерләгән атна информацион программасы ахырына якынлашты. Кыска вакытлы реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк тапшырыбы урын алачак. Тормышта яхшы яңалыклар, уңай үзгәрешләр күп булсын.